MTV. Исәнсез, хөрмәтле телевизор караучылар, сез TMTV каналын карыйсыз. Мин Айсыл Лерон һәм нәкъ шушы мизгелләрдә музыкаль каймак хит-парады старт ала. Бүгенге чыгарылышта җырчыларның транспортларын барларбыз. Кем нәрсәдә хәрәкәт итә? Автомобильләрнең маркалары нинди? Җырчыларга бигрәк тә кайсы кагыйдәне бозган өчен штрафлар килә? Барлык сорауларга җавап алдагы минутларда. Популярлар рейтингында яңа исем. Хит-парадка Әлфия Шарипова килеп кушылды. Башкаручы бер алманы 5-кә бүләек җырына искиткеч хисле клип тәкъдим итә. Әйдәгез бергәләп күз салыйк. Премьера. Bir
14-нче урында сөйкемле җырчыбыз Сөмбел Билалова. Сөмбел руль артына 2006 елда утырган. Шул вакыттан бирле гел машинада җилдерә икән. Хәзер йөри торган автомобиле Renault Captur. Мин машинада дөньяларымны онытып чапмыйм. Уртача тизлектә, кагыйдә буенча йөрергә тырышам. Әмма соңгы айларда бәхет хатлары бермә-бер артты. Әллә мин ашыга башладым, әллә камералар күбәйде дип аптырый җырчы. Без Сөмбелгә штрафсыз маршрутлар телибез һәм аның клибын куеп җибәрәбез. Qanatlanıp alıp uçtu minni uylarım İnlerime nazılar sarılganda Bəxtimə deyib uyladım Bəxtimə seni yarattım da Bəxtimə seni tartıldım Var yürekmin barlı qanatlarım Saklayıq əli suyub altınım Bəxtimə seni Kulda, ko'zlar ko'zda bo'ldi Men yaratib seni tuymadim Suyutamini to'ygan mezgilimda Baxtimə deb o'yladim Baxtimə seni yaratdim da Baxtimə seni tortildim Bor yurakning porli qanotlarim Saqlayıq hali suyib oltinim Seni yarattım da Bəxtimə seni tartıldım Var yürekmin porli qanotlarim Saqlayıq hali suyib oltinim Yaratılgan canның şitliklerin açtım tıymadım Yazmışımını sina tapşırdım da Bəxtimə deyib uyladım Bəxtimə seni yarattım da Bəxtimə seni tartıldım Var yürekmin porli qanatlarım Saqlayıq hali suyib oltinim Bəxtimə seni Üçüncü sirli sanasında o'zi de sirli estradada oxirlab o'z ismini tanıtuvchi Arsen Kamakayev. İratni temir atdan boshqa ko'z oldina da keltirib bo'lmaydi. Arsenning da jitiz do'sti bor. Jirchi 2013 yilgi chiqarilishdagi Toyota RAV4 mashinasi xo'jasi. Yo'l qoidalarini bozmasga tirisham, har vaqt yo'l tomg'alarini qarayim. Üstəvine menim bilan mashinada turmush iптәшем һәм 3 o'g'lim. Ularning sog'lig'ini qayg'urtam. Adabli yurti bo'yicha o'rnak ko'rsatarga tilindi jirchi. Arsen sizning ekranlarda. Bir ko'rida sen men g'ashik bo'ldim
Құдай берген түрлі сынауларны иңгә-иңне қойып өттік біз. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Тату гаилә турасы ю дигән, хөрмәт дигән олы хисләрдән, балаларың белән шөгыр килгән, иртәләрдә һәм дә кичләрдән. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Достар, бу җәйнең иң музыкаль чарасы ТНТВ премияларын тапшыру тантанасы якынлаша. Сез һәрберегездә әлеге чараның шаһиты була аласыз. Моның өчен экраннар каршында иң яхшы урыннарны алыгыз, ипле итеп утырыгыз һәм ТНТВ телеканалын кушыгыз. 20 август көнне иң грандиоз тамашаны карагыз. Әлегә премияның бер номинантына күз салыйк. 12нче урында легендар Хәмдүнә Тимергалиева. Ортаясы килми hiç de ömür tüzüm jitselem. Мәхәббәттән янан кием, шәшләргә шал düşsәдә. Җитмешендә 80-ендә узарга ясын безгә. Оҗмак матур дисәләр дә, китәсе килми җирдән. Яшигәле бу җирдә, җитмешендә 80-ендә узарга ясын безгә. Оҗмак матур дисәләр дә, китәсе килми җирдән. Яшигәле бу җирдә. Яшим 60-тан булса да, күңелем 18-дән. Яшигәле бергә, мәхәббәт диңгезендә. Җитмешендә 80-ендә узарга ясын безгә. Оҗмак матур дисәләр дә, китәсе килми җирдән. Яшигәле бу җирдә. Яшигәле бу дөньяның кадерен белеп келәм. Сөюләр
bilen yanıp giyip Bağrımda yetkenen Şitmişinde sikseninde Uzarga yazsın bizge Hoşmak matur deyselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Şitmişinde sikseninde Uzarga yazsın bizge Hoşmak matur deyselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Doksanında yüzlerinde Uzarga yazsın birgen Hoşmak matur deyselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Hoşmak matur deyselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Hit paradning 11-chi o'rni Rafiz Kalimullinda. Rafizning bir nechta transporti bor ekan. Har kun yuri. Tuz-biz tiginde munda chaba turgani Lada Vesta. Chaba deyipda yo'qqa aytmadim. Rafiz tezlik, adrenalin hissini yarata ekan. Tezlikni har vaqt kontrolda tuturga tirisham, tik bo'lib qina chiqmay. Shtraflarni minglab to'layim. Gil shahar orasida chopqash boshqacha bo'lmaydi deyirshi. Rafiz Kalimullin turida siyadik, endi Sen menim ismli jirin tinglaylik. Sensiz yazılar yaz meni, sensiz tağın arı tağ meni. Yana şemde seni bulmazsan köngül tolu zar meni. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Mehabetim illerini de, nazlarımı da seni minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Mehabetim illerini de, nazlarımı da seni minim. Kışı, erteleri de tan kışı. Mine köklerge kötergen ışıl suyulmiken şoşı. Tanlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Mehabetim illerini de, nazlarımı da seni minim. Tanlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Mehabetim illerini de, nazlarımı da seni minim.
Хит парадының оңлығына да келіп жеттік. Борында зәуқлы блондинка Айлин. Айлин өзі турында мен бик ұста ертуші. 10 ел бойы исән-сау машинада ердімді. Башта Айлин Ford Focus'та желдерген, соңырақ Mitsubishi'ға көшкен, хәзір Volvo X90'да ери. Тик өзі түгіл. Айлинның шәхси ертушісі бар екен. Ішіме үлтіп қоя, келіп ала, рәхәтләніп артқы отырғышқа ғына шығып отырам. Юлда эшләргә дә үлгерәм ди җырчы. Ә клибында Айлин нинди автомобильді? Игътибар экраннарга. Көлт-көлт сәгатьнең телләре саны мизгелләрне көннәрне төннәрне берәмләп вакыт җитми кала һәр чак көткән чакта озак туктап торган сыман килеп җит җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны гелдә синең белән генә тәмам бөтенләйгә ынтыласым килә бер генәм эрет назлы куеныңда кайнар кочагыңда сөю чагында иркәләп җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны Тоғызынчы орын көчле кулларда бирегә шит җиме җыры белән илгәрәк килеп урнаша. Моннан 1 еллык җырчы күптәнге хыялын тормышка ашырган. 78 меңгә прицеп сатып алган. Элек җырчының командасы да, аппаратурасы да кечерәк була. Хәзер тегесе дә, монысы да арткач, яңа техника алырга туры килә. Ә автомобильгә килгәндә Илгәрәй ак төстәге Шкода Кодиак машинасында йөри. Номерлары да бик кәттә. Барысын да сөйләп тормабыз, сер булып калсын. Сез Илгәрәйнең үзенә.
Кеше бакчасы матур дип, өз бакчаңа таш атыма. Якыннарым арасында ышанычны югалтыма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Кеше бакчасына кереп, шит җимешкә кагылма. Ятлар тормышына кереп, сагыш булып ягылма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алынасыңмы? Алынам. Мин бит сине яратам. Шуны бел тик җиде ятлар, ул бит синеке түгел. Кайгы хәсрәткә салырда, ут итәр җаныңны гел. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Яр белән бәхетле бул. Булган хаталарым өчен гафу итегез мине. Сигезенче урында ике җырчы, бер гаилә. Алмаз һәм Зөлфирә Мирзаяновлар. Мирзаяновларның икесенең дә автомобиле бар. Алмаз 2 ел буе ки машинасында йөри, ә Зөлфирә 3-4 еллап Лада Грант иясе. Ә менә каядыр барасы булганда гаилә дуэты киега утырып чыгып китә. Айрым-айрым йөрергә яратмыйлар икән. Никадәр генә кагыйдәләрне бозмаска тырышсак та, штрафларсыз булмый. Ерак юлларда йөрибез бит. Кайвакыт сөйләшә, онытылып китеп камерага эләгәбез. Иң мөһиме килгән штраф фотоларында икебез дә елмайган. Әнә шунысы бетмәсен. Штрафка гына түзәрбез ди Алмаз. Мирзаяновлар музыкаль каймакта «Очар канатым» диеп җырлый. Очрадыңда юлларымда, gelsin хәзер уйларымда, асла күрмәсәм дә юксына. Құдайыңнан бүләк бетерсин, миңа шундый кирәк бит син, синнән башка тормыш юксына. Тотынышып кулыны кулыңа, бәйлик әле уйны уйга, син дип беләм мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәхәббәт, син бит минем олы
Beni nazlap deşerdim Barlı yazı şüveline iden Kıyıp yaşar seyisine girgen Tiksindiği bir yanıp yaşardım Tırtınışıp bulanıp bulanıp Beyli gelip uyuna uyna Sindip günelim canakta Şeşlerini şeşlerge beyle Sünnesini bulsun ne kadar Sindip günelim konuşar bana Kızların iyi bari. Benim sana köp tulu yıldızlar bile gitesin ki. Hazır mı? 1, 2, 3, haydi! Yaşayalı yanıp derine Şidik ömür kızı bizige Para kuşlar girdi kırparlar Şılatırlar nazlarına Böyle gidip yazlarına Sinigine süyüp yarattı Tırtınışıp bulanıp bulan Beyli gelip uyuna uyma Sindip günelim canakta Şeşlerini şeşlerge beyle Sünnesini bulsun ne kadar Sindip günen konuşar bana Zor rahmet yıldızlarınız için. Tuğan dilde bir köp kisner cümle getirip bulan. Eytirge tilegenini eytip bitirip bulan. Tuğan dilde tek bir kisner cümle getirip bulmayın. Onun işik yaratkanını eytip bitirip bulmayın. Tırtınışıp bulanıp bulan Beyli gelip uyuna uyma Sindip günelim canakta Şeşlerini şeşlerge beyle Sünnesini bulsun ne kadar Sindip günen konuşar bana Sindip günen konuşar bana Музыкаль эфирны эстрада birinci adımlarına yasauçı yigitimiz devam etti. İsmi Фәнил Галиуллин. Фәнил өзін біле башлаганнан бирле машина турында хыялланган. Башта ул да әтисенең машинасында йөрергә өйрәнгән. Аннары автомобиль сатып алам дип акча җыя башлаган. Һәм хыялын тормышка ашырган. 2015 елда беренче машинасын алган. Бүгенге көндә Фәнил үз җитештерүчебезне сайлый. Лада машинасында җилдерә икән. Yaratsam da sinigine Üzülüp yanıp giyip Her netesin yüreğimle Gitemem inde diye Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşı İzlerine düşerim en bit Gönürge kalmasın Gittiğine görme gitme
jany qayım Söyülerim gümürlük Kimler süyer iken seni Benim kibik üzülür Gittegine görme gitme Taşlama sen janaşım İslerine düşerimin Bitkinirge olmasın Gittegine görme gitme Taşlama sen janaşım İslerine düşerimin Bitkinirge olmasın İslerine düşerimin Bitkinirge olmasın Ükenirge olmasın Çirattағы автоледи Рузилә Хайретдинова. Рузилә 18 yaşında приора роліне отыра. Қызлар ғадатта ақсыл, ашық түслерді яратса, Рузилә көбірек тұнық түслерге үстінлік бере. Шуңа бірінші машинасы да қойы яшыл түсте, терезелері қорағылатылған була. Бүгін есе Рузиләні қора түстегі Honda ролі артында көріге була. Рузилә Хайретдинованы экраннар ашада қарый аласыз. Ромашка жырына түсірілген клибі білен жерші қыз 6-ші позицияда. Ромашка taşların üzemin İn tatlı sözlerimi tüzemin Şillerge ölemin İltesin bilemin Yanına jiberim sigene Ромашка taşların üzemin İn tatlı sözlerim tüzemin Karelim yakınım Bexitim altınım Kilberim müsile üzere
Музыкаль каймакның популяр бишлегенә кемнәр керә? Бу баскычта трио. Диля Нигъматуллина, Альбина Панаева һәм Анна Попова. Диля рәсми рәвештә 2003 елда рульдә, ә автоледи булу теләге 8-нче сыйныфтан ук килә. Шул еллардан басуда әтисенең машинасын йөртергә өйрәнә башлый. Анна 18 яшендә таныклык ала, шуннан бирле рульдә. Бүгенге көндә Актүстәге Mazda машинасында җилдерә. Штрафлары бөтенләй юк икән. Ә Альбинаның тормышында юбилей 15 ел йөртүче кәнәфиендә. Беренче сатып алган машинасында 10 ел йөргән. Ә хәзер Hyundai Solaris'та җилдерә икән. Кызларның гаражларына күз салдык, үзләренә сүз бирик. Йөрәгемне башка ишетми, ул типми исемемне. Сүтелмәслек итеп бар юллар чуалган. Ялдан аяк ашы салкында, уалган мәхәббәттә чакырма, чакырма, башка чакырма. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, сиңа күрсәтмәм, күрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Кулларымны сабырлык бәйли, нык төйнәлгән җепләре. Белсәң иде шундый ирекле тынлыкта. Күперләрне бергә яндырдык, җылы таңны ялкынын. Чакырма, чакырма, башка чакырма. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы ярылса да, сиңа күрсәтмәм, күрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәгемне башка ишетми. Автор башкаручы Фирүзәгә тукталыйк. Фирүзәнең гаиләсендә 2 машина, үзенең һәм иренең автомобилендә алмаш-тилмәш йөриләр икән. Йөртү таныклыгын Фирүзә институтта укыганда ук ала. Әтисенең пятерка машинасында тәҗрибә туплый, йөртергә өйрәнә. Руль артына икенче балам тугач кына утырдым. Бернигә өлгермим, таксида йөрү уңайсыз, башка чарам калмады. Toyota Corolla'да кирәкле җиргә үзем йөри башладым. 10 елдан артык руль артында дежурчы. Фирүзә хит-парадны дәвам итә. Әткәй-әнкәй җырына төшерелгән клип белән катнаша.
İzzətkəy xəmən kəygə qadir hürmət görsədi Digizlikdə məhəbbətdə üstürünü alar bizni Dik güzləri üçün tügəl bizning üçün yaşadı Bizning üçün yaşadı Dünya zorlarından tuttuğan yoxdan eylənik Ғазизәткәй xəmən kəygə qadir hürmət görsədi Dünya zorlarından tuttuğan yoxdan eylənik Ғазизәткәй xəmən kəygə qadir hürmət görsədi Dünya zorlarından tuttuğan yoxdan eylənik Ғазизәткәй xəmən kəygə qadir hürmət görsədi Dünya zorlarından tuttuğan yoxdan eylənik Ғазизәткәй xəmən kəygə qadir hürmət görsədi Коралі, біздің Фируза түгілмісің бұ? Қойда ял етіп ері енді бұ? Бүттін бақшары шүп басты әуіл ял етіп ері. Мәзәңгі сөйлен иті бітті, қайтырады. Лидерлар эшлеген Фәнил Вакказов ашып җибәрә. Фәнил күптән түлегенә яңа тимер атка күчеп утырган. Февраль аенда Kia Ceed машинасын сатып алган. Моңа кадәр текәрәк машинада йөри идем. Элеккеге автомобилем BMW X3 иде. Сатып Kia алырга булдым. Юлдан кайтып кергән юк. Кагыйдәләрне никадәр генә бозмаска тырышсам да барыбер штрафлар килә. Кай вакыт онытылып уйланып китәм. Менә шунда объективлар сатып ала да инде ди җырчы. Фәнил Вакказов ярату версия 2.0 дип җырлый. Карыйбыз. Yalnızlık ağır idi, yüreğimde davul idi. Süyü bilen dünyama kötüp algan bәхет келді. Сен табылған жерімде, табылдым мен жаным өзімде. Мәхәббәт татлы икән, йолдызларда яқты икән. Толқынларда адашмас, янәшәңдә булам җилкән. Вәгъдә бирде күкләргә, гомерләрне бергә үтәргә. Сен сине капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтнең бар икән өстеңә. Яныңа барам. Сен сине хыялларым шыңга ашты мине. Мәңгелеккә яратырга сине. Яныңда калам.
Аны синен көтім Күбәйсен дип таттарым Миңа ул кыз бүләк иттең Мәңгі яша мәхәббәт Син күкләрдән безгә әманәт Сиям сине Капканыңа эләктердең мине Хәрирәтең бар икән үстиңе Яныңа барам Сиям сине Хыялларым шында аштың инде Мәңгелеккә яратырга сине Яныңда балам Капканыңа эләктердең мине Хәрирәтең бар икән үстиңе Яныңа барам Сиям сине Хыялларым шында аштым инде Мәңгелеккә яратырга сине Яныңда балам Hörmətli televizor qaravuşlar, əydəgiz dostlaşıq. Bizgə sosial şirkətlərdə qoşulığız. Vkontakte, YouTube, Instagram. Birdə show biznes turunda barında bilə alasınız. Соңғы яңалыкларда, тапшыруларда, клипларда бихисап. Гаджетларны алып безгә кушылу төймәсенә басатырыгыз, ә без алдагы клипка кусалдык. Эфирне Раяз Фасихов дәвам итә. Yaratудан янып біткен күннәр Қалсалар да көптән өткәндә Бір қайтырсың кебек мин үзелеп Сине һаман сагынып көткәндә Син оныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янган ут Язын кышлар кайта туган якка Синнән генә нитер хәбәр юк Син оныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янган ут Язын кышлар кайта туган якка Синнән генә нитер хәбәр юк Үткәннәргә кире кайтып булмый Үзгәртүләр булмый язмышны Тик син генә таратырсың кебек Җаным тулы сары сагышны Син оныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янган ут Язын кышлар кайта туган якка Синнән генә никтер хәбәр юк
haber yok. Birge ötken ömürlerini bağırlap izlep yürüyüm yaşlı gözleri. Seni unuttum iken ellemine, seni kötüp daldı gözlerim. Seni unuttum iken ellemine, yüreğimde hamam yangan ot. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, sinen gelen iktir haber yok. Seni unuttum iken ellemine, yüreğimde haman yangan ot. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, sinen gelen iktir haber yok. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, sinen gelen iktir haber yok. Sinen gelen iktir haber yok. Bu atna жеңүүчүсү bilen tanışır вакыт жетти. Абсолют лидер Динара Рахимова. Динара Мәскәүдә яши, ә биредә еш була торган берничә сәгатьлек бүкеләр турында барчабызда хәбәрдер. Менә Динара да үзен шушы проблемадан азат итәргә булган. Шәхси автомобиль сатып алмаган. Мәскәүдә иң яхшы хәрәкәт итү усулы ул метро. Бернинди проблемасыз тиешле урынга вакытында килеп җитәсең. Ә минем өчен бу иң мөһим әйбер. Шуңа да машина алу уенда да юк ди җырчы. Динара Рахимовага хит-парадта яшел ут яндырабыз, үзен карыйбыз. Belki
Өмірге бәйлі Bir saat sezilmey uzdı da ketdi. Ең популяр клиплар белән таныштык, җырчыларның автомобильләрен белдек, кайсы артистның Шумахер, кайсысының метро яратканын да ачыкладык. Шу урында сау булашырбыз. Минем исемем Айсыл Олерон. Алдагы очрашларга кадәр.